2019 елның 23 июнь якшәмбе көнне Төркиянең Искешәһәр вилаятында урнашкан Османия Корыхөек татар авылында Сабан туй үткәрелде. Татарстанның Төркиядәге тулы вәкаләтле вәкилчелегенең ярдәме белән Искешәһәр Казан татарлары мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте оештырган милли җыенда Искешәһәр, Күтахия, Конья, Анкара һәм башка яклардан килгән татарлар катнашты. Биредәге татар авылында туып үскән Хәйрулла Акалай хәзрәт Сабантуй җыенын дога белән ачып җибәрде. Хөрмәтле авылдашларым, иркәләрем, апайларым, туганым йортым, туганым авылым. Безнең әти-бабайлар монда ни зорлыклар чиккәннәр килгән вакытларда. Безләргә бер геләҗәк хазырлаганнар. Матур гына топлашып, ойнашырга кушканнар. Алар өйләре булмаган, монда мухаҗир булганнар. Мухаҗир булып яшәгәннәр. Tabii ki аларны да yad итәчәз вә әлхәмдүлилләһ мөселман булганыбыз өчен без һәр шәйне Коръән белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه Татарстан Җөмһүриятенең Төркия Җөмһүриятендәге вәкаләтле вәкиле Айрат Гатауллин ил башы Рөстәм Миңнехановның котлавын җиткерде. Ватандашлар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, Хөкүмәте исеменнән һәм шәхсән үзем сезне иң матур бәйрәмебез, Сабан туе белән тәбрик итәм. Беренчедән, бу Сабантуйны оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Мондый матур көнне, мондый матур урында, татар авылында, Төркиядәге татар авылында бергәләшеп җыелышу үзе бер бәйрәмдер. Һәм монда күргәнебезчә, һәм өлкән яшьтәгеләр, һәм бала-чагалар йөгереп йөри. Бу бәйрәмнең иң матур мизгелләре шушыдыр. Һәм инде әйткәнегезчә, дөньяда татарлар кайда яшәсә, шунда Сабантуй уздырылыр. Һәм безнең Татарстан җөмһүрияте дә бу оештыруларга һәр ел катнаша. 30 30 өлкәдән күбрәк, 30-дан күбрәк өлкәдә һәр ел Сабантуйлар уздырыла. Бүген инде бик кызыклы һәм Казанда да, башкалабыз Казанда һәм Искешәһәрдә Османия авылында да Сабантуйның үткәрелүе бер мөһимдер һәм бик шат. Һәр, һәр ел киләбез, һәр ел күрешәбез Истанбулда да, Искешәһәрдә дә. Узган атнада Истанбулда булдык. Узган атнада Истанбулда үткәрдек, әйе. Шуның өчен, иншалла, киләчәктә дә Шулай иттереп, матур иттереп, бергәләшеп, җыелышып, мондый бәйрәмнәр уздырырбыз. Onlar oradalar. Serayın yanındalar. Öyle hediyeler veriyorlar. Yasemin Ben giyismeyeyim artık. Sen gençler giysin. Бик яхшы уза, бик күңелле була. Һәр ел ясыйбыз. Кунаклар киләме? Кунаклар килә Анкарадан, Искешәһәрдән, Казаннан? Казандан. Бер сөрү кунакларыбыз килде, рәхмәт һепсенә. Мин Гөлһан Акташ, Ниһат Акташның хан Кайда яшисез? хатыны булам. Менә мин Искешәһәрдә 37 ел яшәп, инде 2 ел була Коньяга бардым. Кызымның янына. Сез үзегез кайсы авылдан? Мин Бөредәлек авылындан, Себер татарымын. Себер татары. Омсктан килгән бабайларыбыз. Монда авылдан килделәрме монда кунакка хәзер? Бар, бар килгәннәр, килгәннәр. Ничек уза Сабантуй? Ой, әйбәт, күңелле, туганнарны күрәсен, яшьлекне хәтерлисен, бала чагаларны таныйсын. Бик әйбәт, күңелле. Мин миңа ошый, бигрәк ошый. Татар дөньясына нәрсә әйтергә телисез? Татар дөньясына көч телим, зураймак телим, урнашсыннар, күбәйсеннәр телим, бала-чагалар үссен, телебезне онытмасыннар, картларның шикелле сөйләшсеннәр. Шулай телим. Рәхмәт бик зур. Бер җырда әйтеп биримме? Әйе. Ал кисәргә, гөл кисәргә, үтмәс кайчыларыбыз. Киләсе ел бу айларда булмас кайсыларыбыз. Киләсе ел бу айларда булмас кайсыларыбыз. Рәхмәт. Мин Konya Cihanbeyli Бөредәлек авылыннан Мухитдин Оқытан булам. Без Себер татарларыннан кешеләр без. Монда Корейка Сабан туе бар дип ишетеп килдек. Һәмшәриләрне күрдек. Бик машалла әйбәт әзерләнгәннәр. Хәерле булсын дип торабыз. Тамам. Сау булың. Haydi. Teşekkür ederim. Rahmet. Sağ olun. Әйдәгез дуслар җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына, Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу илләрдә сайрап кына. Әйдәгез дуслар җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына, Иң матур җырларны. Татарстан сәнгатьчеләре татар җыр биюләрен башкарган җыенда 2016 елда Татар яшьләре форумында Төркиядән катнашкан Сирай Эрдуан әтисенең туган авылында татар җырларын җырлады. Мин эзләдем даладан, син эзләдем каладан. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Мин эзләдем даладан, син эзләдем каладан. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Сөям икән, сөймим икән, сине дә серләрем. Бәлки аның үзенең дә йөзеләдер үзлеге. Мин эзләдем даладан, син эзләдем каладан. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Мин эзләдем даладан, син эзләдем каладан. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Мин Гөлсирин Абдуллина, Татарстаннан килдем. Менә шушы Төркия якларына бик шатландым. Менә шушы якларга безне чакырганнар өчен. Мин үзем тумышым белән Мамадыш районыннан. Менә шулай җырлыйм, менә шундый киемнәр белән, татар киемнәре белән. Үзегез кайда эшлисезме, кайда буласыз? Мин үзем продюсер дигән компанияләр бар. Мин продюсер белән эшлим хәзер. Менә безнең, мәсәлән, хәзер мин укыдым Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә 4 ел, аннан 4 ел инде укыдым Венера Ганиева исемендәге класста, Институт культурада. Менә Аллага шөкер бетердем. Менә хәзер үзебезнең концертларыбызны куябыз. Менә шулай итеп, менә монда да Сабантуйга килдек. Кайларга йөрисез? Концертлар, кайларга? Татарстан буйлап, менә Татарстан буйлап кына түгел, чит илләргә дә чыгабыз. Мәсәлән, менә бусысы концертлар белән бардык Хельсинкига, Казахстанга, менә Алла бирсә Италияләргә чыгабыз. Менә үзебезнең татар концертларын, үзебезнең татар телен баетыр өчен, үзебезнең телебезне онытмас өчен төрле илләргә, төрле шәһәрләргә йөрибез. Үзебезнең татарларыбызга бер кайчан да телегезне онытмагыз, милләтегезне онытмагыз, һәрвакыт үзегезнең татарлыгызны алга куеп, без татар булдырабыз дип яшәгез. Булсаң да иң ерак, иң ерак кояшым, мин сине җанымда тоямын. Мин үзем Ульян өлкәсе шәһәрендә тудым. Аллага шөкер, Казанда менә хәзер Казанга күчеп, Казанда яшәп ятам 10 ел артык инде. Һәм бик шатланып торам, дуслар, бик шатланып торам. Чит төбәкләрдә шулай татарлар яшәп яталар. Минем өчен бик тә зур горурлык. Мин бик шатланам, чыннан да каяларга барсак та, татарлар үз йөзен, үз милләтен шулай саклап калалар. Минем өчен ул зур, иң зур бәхет шул гына. Алдагы елларга уңышлар телисем килә. Без татарлар бик көчле, шуңа күрә әйтәсем килә, менә бүген Сабантуй мәйданына килгәндә карап торам, менә елыйсыларым килде. Чыннан да менә чит төбәктән килгәч, барыбер ничектер менә беләсе килә, ничек татарлар яши микән? Ә мин хәзер кайткач, Казанга кайткач әйтә алам, менә Төркиядә шулай татарлар матур итеп яшәп яталар дип әйтермен мин, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез үзегез кайда вазифалы хәзер? Кайда эшлисез? Үзем мин җырлап йөрим инде, эстрадада, татар эстрадасында җырлап йөрибез. Менә минем иҗатташ дустым Гөлсинә Абдуллина, үзем һәм инде менә без без төрле сабантуйларда чыгыш ясыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәт, мине Төркиягә җибәрде. Чыннан да ул зур бәхет минем өчен. Күптән Төркиягә киләсе килгән иде. Һәм инде минем булдырдым, Аллага шөкер. Татар дөньясына әйтер сүзләрегез бармы? Татар дөньясына әйтер сүзләрем бар, әлбәттә, әйтәсем килә. Менә татар кешесе, татар кешесе үзен саклап калырга тиеш. Чыннан да гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк, балаларны татарча сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Шуннан гына, шул вакытта гына безнең татар милләте көчле булачак, татар милләте сакланачак. Һәм инде, әлбәттә, татар җырларын тыңлап, татар халык җырларын тыңлап, иң мөһиме татар халык җырларын онытмасак, барысы да әйбәт булачак дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, сезгә бик зур рәхмәт. Һәммәгезгә дә хәерле көннәр. Минем исемем Айгөл Галиуллина. Мин үзем Казаннан. Истанбулда магистратураны бетердем. Анда 3 ел укыдым. Быел инде менә бетердем сәнгать тарихы бүлемен. Һәм бу Османия авылында, Османия Сабан туенда мин беренче тапкыр. Монда бик шатмын, монда бик тә күңелле, үзенчәлекле, дусларча, авылларча Сабан туйлар уза. Мондагы күңел, мондагы биюләр, мондагы апаларның биюләре шул хәтле дә күңелләребезне күтәрелеп китә, шул хәтле дә ошый. Миңа калса, бу Сабан туйны бөтен җиргә таратып күрсәтергә кирәк, үрнәк иттереп. Төркия дөньясыннан сезгә бик күп сәламнәр. Сабан туйларыгызны, гореф-гадәтләрегезне, дини бәйрәмнәрегезне онытмагыз, татар телегезне онытмагыз, татарча алып барыгыз, татарча сөйләшегез һәм дә, әлбәттә, балаларыгызга, киләсе буынга да татар телен, культурабызны, динебезне, сәнгатебезне дә өйрәтегез. Шундый теләкләр белән сезгә Истанбулдан, Эски шәһәрдән бик зур сәламнәр. Минем исемем Айрат, үзем Бөгелмә якларыннан, Бөгелмә районыннан киләм, Кодаш авылыннан. Хәзерге заманда Истанбулда, Истанбулда һәм Иске шәһәрдә укыйм. Бурда Иске шәһәрдә Анадолу университетында икътисад бүлемендә укый идем. Бишенче елым. Төрекчә өйрәнгән идем. Хәзер дә менә күргәнегез кебек Сабантуйга килдек монда. Сабантуйлар авылда бик күңелле, бик шәп үзә, уза. Чөнки Истанбулда да бераз әз генә төрле Сабантуй була. Чөнки ул шәһәр Сабантуе кебек. Монда Иске шәһәрдә, Иске шәһәрнең Османия авылында бик күңелле, бөтен кешеләр белән бергә биеп, җырлап, бик күңелле вакыт үткәрәбез. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Җитәрме бу? Быел Сабантуй тагын да күңелле булды миңа күрә. Менә Татарстан җырчылар ибәрде, сәхнәбезне алар Татарстан вәкиллеге дип әйтим, алар сәхнә ясаттылар, бик әйбәт булды. Тагын әйбәт Сабан туйларны ясарга дип тырышабыз инде үзебездә. Шулай ди, Ankara'dan velosipedçiler килде менә. Алар да бик күңелле булалар. Безнең өчен инде алар бик шатлык бирә безгә. Килгән кунаклар күп булса, без тагын да шатланабыз, куанабыз. Шулай уздырабыз инде Сабан туйларын. Бу ел 28 Сабан туе безнең Османия авылында уздырабыз. Бер атнадыр әзерләндек инде, якташларны чакырдык. Анталиядан, Аланиядан, Kütahya'dan бөтен якташларны чакырып, бу ел 23 Хазиранда моны урнаштырдык. Килүчеләр булды, бик бик шат булдык, рәхмәт һәпегезгә. Татарстаннан 5 aile var. Алар килде. Аланияда яшәүчеләр бар, Махмутлардан алар килделәр. Зияреткә килеп, шулай сабан туйларны урнаштырып китәләр инде. Танышабыз. Рәхмәт, рәхмәт. Мин беренче тапкыр киләм монда. Минем өчен бик кызык иде. Монда минем улым Метинҗан һәм иенем Кыванч, алар белән берлектә килдек. Монда булдыгыбыз өчен бик куанычлыбыз без. Татар балалар беренче тапкыр болай бер нәрсәгә килделәр. Аның өчен дә бик зур рәхмәт безнең өчен. Мин гомеремдә беренче тапкыр Сабан туен күрәм. Гел татарбыз дип уйлыйбыз. Бик Кытайда тудым үзем. Безнең анда минем вакытымда Сабан туйлары беткән иде. Юк иде, татарлар да беткән иде. Төркиягә килгәч дә ишетә идем. Гел ичемдән үтә иде. Мин барсам бер татар авылына, күрсәм ничек Сабан туйлары эшләнә. Чыгып килдек вә килгәнебез өчен дә бик куанычлы. Монда минем әбиләремгә охшаган әбиләр, дәвәтиләремгә охшаган карт кешеләр, татар төсле яшь кенә балалар, кызлар бар, татар ашлары бар. Бу безнең өчен бик куанычлы. Балалар да беренче тапкыр болай өйдә ашалган ашларны урамда күрделәр. Ахырда безнең пәрәмәч, безнең чәкчәк, безнең бәлеш. Белмим, татар культурасыны өйнең тышында беренче тапкыр бу Сабан туена килеп күрделәр. Алар да бик куандылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Иншалла, алдымыздагы елда килербез, күрербез монда без дип уйлыйм. Рәхмәт. Рәхмәт. Татарстанда кебек уйлый. Миңа бик ошады. Җырладык һәп бергә. И балалар бик шат булды. Балаларга күңелле булды. Шундый татар гореф-гадәтләренең татарларга калуы, аларның да өйрәнәсе безнең өчен бик байлык, шатлык. Татар теле мәңге яшәсен. Узган атнада Истанбулдагы Сабан туе ничек узды? Ансы да шулай бигрәк матур булды. Булышкан кешеләр күбрәк булганчы, җырчылар да килде Татарстаннан, биючеләр килде, гармунчылар, тагын инструментлар. Шуның өчен искеләреннән дә минемчә матур булды, яхшырак булды. Анда да 400-450дән артык кеше җыелды. Иң ахырында 300 кеше җыелып, Туган тел җырны башкардык. Бик матур, бик күңелле булды. Барысына да мондаки оештыручыларга да, Истанбулдаки оештыручыларга да бик зур рәхмәт әйтәм. Татар бәйрәмнәре мәңге яшәсен, Сабантуйлар мәңге узып китсен. Рәхмәт. Мин бүген беренче тапкыр бу Сабантуйда. 2 елга якын Төркиягә килгәнемә, әмма Кырыкөекта Сабантуйда булганым юк иде. Быел беренче тапкыр килдек. Быел менә Төркиядә 4 Сабантуй бит инде була. Минем белүемчә, 4 Анталиядә икәү, Истанбулда үткән атнада булды бик матур Сабантуй. Һәм менә Кырыкөек авылында ул татарлар төзегән, татарлар корган Кырыкөек авылында Сабантуй башкача була. Бунда татар авылына хас бер җылылык һәм үзенә үзенчәлекләре бар. Шуңа күрә бу Сабантуй тагын да күңеллерәк кебек тоелды. Әмма миңа калса, Төркиянең кайсы шәһәрендә булса да, кайсы урынында, диңгез буендамы, башка Истанбулдамы, кайда гына үткәрсәләр дә, татарлар үзләренең шушы бәйрәмнәрен, гореф-гадәтләрен үткәрсеннәр, оештырсыннар, бергәләп очрашсыннар. Чөнки Сабантуйның да бит аның төп фикере шул татарларны бергә туплау, бер аланга үзара күрештерү, кардәшлек, туганлык һәм якынлык хисен уяту. Шуңа күрә, Аллага шөкер, Төркиядә Сабантуйлар саны елдан-ел арта, бик сөенечле. Рәхмәт. Рәхмәт яусын. Мин Топузчы ил мөдире Мухсин Бәнәклеташ. Безнең әти әтиләр Казаннан килгәннәр, 1895 елында килгәннәр. Эскишehirнең Османие mahallesine yerleşkenler. Иң гүзәл Сабантуй авылда булыр инде. Авылда. Мин үзем Казан шәһәреннән Сәрия Садыкова булам. Кайда барсалар да татарлар бер җирдә дә югалмыйлар, чөнки татарлар бик уңган, тырыш халыклар һәм Аллаһ Тәгаләнең инанган инанган халыклар Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләнең кушканын эшләп, тойганнан яшәп, тойганыннан тоелып яши торган халыклар. Аларның бу инанычлары нык искедән килә. Мәсәлән, 1100, 1200 еллардан килә бу инанычлары. Алар ислам диненең алып баручы татарлар алар, әлхәмдүлилләһ. Татарларның үзләренең тарихларын югалтмаенча, үзләренең гореф-гадәтләренә тугры булып, кайда да үлеп, шулай яшиләр алар татарлар, безнең татарлар, әлхәмдүлилләһ. Чөнки мин аны горурлык белән әйтәм, безнең татарлар кайда да шулай яшиләр, әлхәмдүлилләһ. Исемегез? Исемем Исмәт. Фамилия? Фамилия Заек. Can daha Türkçesi, daha doğrusu Can. Кайда яшисез сез? Eskişehir'de yaşıyorum. Bunda doğdum, İstanbul'da Eskişehir'de üstüm. Сезнең бабайлар кайсы яктан? Babaylar Orenburg'dan kelgan. Orenburg'a da Çağatay hanlığından tipimiz Cengiz Han'a tirele. Cengiz Han'ın konuklarından bulan. Başka sırayan tekşirre var mı tabi? Мондагы Сабан туе ничек уза? Сабан туе нормальный китә. Татар дөньясына теләкләрегез бармы? Tatar dünyası ayrılgan, birleşüğün tileymen. Metin Seval. Кайда яшисез? Ben İzmir'de yaşayayım ama babamlar Alaşehir Gürsükü Tatar köyünde büyüdük. Üstlük Tatar dünyasının Tatarlarının hepsi bir birlik içinde, birlik içinde yaşamalarını dileyim yani. Benim adım Refik Sezer. İyi, iyi. İkipınar köyünden geldim. Bizim köyde de kimse Sileşir'e de kalmadı zaten binden başka. Bizim etiğim Kazan'dan, dedem Kazan'dan. Hepsi Kazan'dan kelme. Узган елдагы кебек, быел да Османия Күрүкаек татар авылындагы Сабан туенда милләттәшебез Мурат Йомруташның әйтеп баручанлыгындагы Анкара велосипед һәм табигать спортлары җәмгыяте вәкилләре катнашып, авылдагы борынгы кабер ташларына барып, әби-бабайларның рухына дога кылды. Tatar tili, Tatar beyramları, Tatar sabah toyları, mengi yaşasın!